Исәнмесез туганнар, 26 апрель 2025 ел. Безнең инде традиция буенча дип әйтим микән, инде башта гомумән сүзне икенче бүлек гармон резонаторларын, телләрен төзекләү буенча булачак, әмма иртәгә менә Тукаебызның туган көнендә инде бүген татар халкының бер китабын күрсәтеп китәсем килә. Татарстанда кәбестә бакчачылыгы дип атала торган китап булган бу. Бу китапны минем әни 1933 ел Минзәлә совхоз техникумының беренче чыгарылышында укып бетергәннән соң колхозга яшелчә бригадиры булып билгеләнгән вакытта алган китабы дип уйлыйм инде мин. Бу китап 33 елны чыкты микән, 1934 елны микән, әллә алданракмы әйтеп бетерә алмыйм. Бу китап 164 бите сакланган. Нәрсәсе белән кадерле миңа бу китап. Бу китап минем әнидән калган китап. Аннан инде бу латин хәрефләре белән басылган китап. Менә шул китапның 38-39 битләрен ачтым әле. Монда язган: помидор өчен парниклар хәзерләү дигән, хәзерләү. Монда инде менә беренче рәсем, икенче рәсем, өченче рәсем, 4-нче, 5-нче. Бу инде парниклар. Яз җитте бит җәмәгать. Кайбер кешегә ниндидер көч бирер өчен дип әйтәм инде, бакчада эшләүчеләргә бер күңелле генә китап. Бу китапның һәрбер битендә нинди ярлык утыртырга, нәрсә утыртырга, кайда утыртырга, ничәкле ашлама кертергә, нинди тамырын ничек кисәргә, нинди корал белән җирен эшкәртергә, ничек утыртырга, барысын күрсәткән. Менә помидорны утыртканда монда ничек итеп тамырын өчен кисеп утыртырга күрсәткән. Бу 47-нче биттә. Карагыз әле. Менә нинди зур матур помидорлар үсеп, сортларын аерып бәйләү, менә монда помидор бәйләү, ничек итеп бәйләү, томат кисү, аны ничек итеп сабакларын кисү, барсын язган, аерым. Менә монда менә монда язган: Казан өлкә авыл хуҗалык тәҗрибә микән инде бу станциясендә томат сортларының Татарстан өчен яраклы булуын тикшерү нәтиҗәсе. Менә бу нәтиҗә таблицада күрсәтелгән. Таблицаның номеры 14. Төрле сортлар. Менә монда бирелгән, мәсәлән, 8 сорт. Төрле сортлар. Кайчан, ничек 1929, 1930 елда тикшерү узган. Менә кайсы елларда нинди нәтиҗә биргән, барысы язылып, барысы күрсәтелеп чыккан. Тагын нәрсә монда? Нинди авырулар томатта, мәсәлән, помидорда нинди авырулар булырга мөмкин. Һәрберсен язып күрсәтеп чыккан. Ничек итеп аларны, авыруларның исемен язган монда, билгеләре. Аннан соң инде дарулау, монда инде дарулау мәгънәсендә, агулау мәгънәсендә язылган дип әйтәм инде мен. Дарулау юлы. Монда бу тоже таблицага бирелгән, һәрберсе күрсәтелеп. Таблицалар, томат, помидор үстерүнең барлык хикмәтләрен, барлык нечкәлекләрен язып чыкканнар. Менә монда 65-нче биттән инде китә. Кәбестә. Гади кәбестә үстерү турында монда язган. Гади кәбестә.
Tataristanda klimat şartlarına yaraklashtirib, nindi kabista o'stiruv turunda barsa yozilib chiqqan. Kabistani da munda nechik etib teplitsalar, nechik etib parniklar yasab o'stira boshlab, o'tirtuv barsida tafsillab yozilgan. Ikkinchi deyiminde tag'in aldagi bitlarda munda kabista o'tirtuv, andan kitayinde bunda qurollar ko'rsatgan. Kurak, sanak. Kabistaning nindi sortlari, nechik o'suv barsida yozilgan. Bunda shashkali kabista deb yozgan. Bunda endi broklik dibindagi kabista deb aytganda bugungi kunda. Qiyar o'stiruv, qiyar. Ko'rasizmi, nindi sortlarini ko'rsatgan bunda. Nindi oshlamalar kirituv, nechik o'tirtuv, nechik bunda endi 92-bitdan qiyar turunda so'z bora. Qiyar. Bunda bor so'g'an turunda da, barangi turunda da, bu bitda barangi o'tirtuv turunda nechik etib o'stiruv, nechik etib alarni bunda barangi 104-bitda barangi turunda. O'tirtuv, ishkartuv, bunda soban. Sobanni da ko'rsatgan. Tag'in narsa kelib chiqarmikan. Oxirina qatli aylantirib chiqamda, undan endi bo'lsa endi mening so'g'an sortlari, nindi so'g'anlar, qiyoqli so'g'an bunisi bozor so'g'ani, boshli so'g'an deb aytayman endi bunisi. Bunda boshqana 135-bitdan chigundir o'tirtuv, chigundir turunda. Nechik etib o'tirtirga, nechik etib ana o'targa, shistartirga, seraklarga, qorarga. Bunisi qizil chigundir turunda so'z bora. Bunda kishir turunda so'z bora. 142-bitdan kishir turunda yozganlar. Kishirning sortlari, uzun kishir. Jamoat nindi. Bunda barsida tafsillab yozilgan. 1 gektarga ko'pmi urliq, nechik o'tirtirga, nechik o'stirga, nindi urojay olib bo'la. Bunda даже sikori turunda da yozganlar 150-bitda. Sikorini bilasiz endi bugungi kunda kofini alıştıra turgan o'simlik deb aytayman endi. Bunda yozgan даже tablitsasi bor. O'zingga tushgan bayalarni hisoblov. Bu endi расходlarni yozib boruv, nechik etib расходlarni shotlov turunda spetsialni расход tablitsasi ko'rsatilgan. Xalqqa borib yetarlik kitob chiqarilgan. Bunda burchoq. Burchoq. Nechik etib shashuv, nechik etib o'stiruv, qo'zoqli burchoq. Bunda turli sortlari turunda da yozganlar. Umuman bizning xalq bütün bunda endi men tishlig'i yo'qolgan deb aytayım. O'zim yasab 2022-yilda yasab tishlab qo'ygan edim. Bunda masalan qiyar, kishir, tomat, barangi, so'g'an, chigundir, sikori, burchoq o'stiruv butunisi yashilcha bog'chachilig'idagi o'simliklar yozilib chiqqan. Bitdan bitga men aylantirib sizga ko'rsatib oldim. Yarıy. So'z boshimiz Şurali deganday biz endi garmon remontlov tovushlarni nastroy turida сөйләшербез deganik. Bu temamizning ikkinchi bo'lik deb aytdik endi. Tatarcha kelajakka xatlar seriyasidan yozilacak bir ko'rsatilacak video. Kecha men söyledim bu ustal turunda. Bu ustalni nechik yasagan, narsalari bor, ne uchun yasalganin. Bizning oldimizda endi men priborni ko'rsatdim tegi yo'la. Bugun mana o'sha
Голосларны мәсәлән алабыз бүген менә шушы ягын, и каршы ягын. Монда икесе дә бер төрле тавыш чыгарылырга тиеш. Вот. Ничек итеп көйләгәнне, телне ничек итеп настроить итү турында сүз алып барабыз. Нинди кораллар белән, самый главный. Потому что бу эш мин эшли башлау үрнәген күрсәтәм. Осталыкның чиге юк дигәндәй, һәр кеше үзе бу күрсәткән материалдан киңәштән дип әйтим инде, үрнәк алып, тагы да яхшырак итеп эшләү, остаханәне оештырыр эшләү өчен. Вот. Мин инде резонаторга кәгазен ябыштырдым. Мәсәлән, бу тавышны карадым, ж, с тавышын. Алдагы нидә әйткәнем инде, ж мәсәлән ул безнең соль, с, до. Менә со, до. Хәзер өченче тавышны тыңлап карыйк. Вот. Менә буны өченче тавышны китереп куям. Приборны включать итәбез. Вот. Безгә җайлы булсын өчен тыңлыйбыз. Бу е була. Яна мин ручка белән монда язып куям. Е. Ягъни е ми тавышы. Ми тавышы. Сезгә яхшы күренсен өчен менә монда приборны бурып куям. Аны төшмәсен өчен тоже әзрәк эләктерәм изоленты белән. Вот. Карыйбыз. Вот. Ми тавышы. Искә тартканда безнең 1, 2, 3, 4, 5 тирәләрендә. Уртача мәсәлән 2-3 дип алыйк инде. Вот. Бу тартканда, иткәндә то 7. 7 күбрәк дип әйтик. 7 күбрәк. Тавышны 0-га китерер өчен, мәсәлән, монсын әз генә бу төбен ышкылап алырга кирәк. Ичке телне чыгарып, тоже әзрәк, монсыннан әз генә күбрәктә дә тоже төп кыягын. Әгәр безнең минус булса, мәсәлән, минус булса телдә, без инде өчен ышкылыйбыз. Әгәр дә плюс булса, менә бу тирәсен ышкылыйбыз. Ичке як телне тоже шулай итәбез. Карыйбыз, ничек итеп мин аны эшлим. Вот. Мин инде күрсәткәнем бу коралны. Менә моны тыгабыз. Вот. Бездә монда плюс 3-5 тирәсе. 0-га китерер өчен, мәсәлән, 0. Без коралны алабыз, коралны күлчәйтәбез. Әз генә плюс 3 булгач, менә бу тирәсен ышкылап алабыз. Хәзер результатын карыйбыз. Нишләдем икән? Мин сразу ышкымыйм бик каты итеп. Вот. Менә хәзер плюс 0, плюс 1. Төшергәндә, күтәргәндә, даже менә минус 1, плюс 1. Минус 2. Вот. Тагын әз генә тигезеп алырга була. Тагын әз генә. Шуннан да 0 булсын өчен. Тагын кыстырабыз. Матур гына итеп. Менә шулай. Вот. Күпкә китмәсен өчен ашыкмыйча гына эшлибез. Калай юка. Тел дип әйтик инде. Бик юка. Монда вот, ашыгып эшләп ярамый. Менә. Монда плюс 4-тән 0, 4 тирәсе. Так. Әз генә тагын уртасын алыйм әле. Күбрәк китте бу өчен эшләү. Так, әз генә менә карыйбыз. Сез инде
Үйренергә тиеш. Мин ни өчен әкрен эшлим? Өйрәнү өчен. Монсын һәр вакыт әз генә төзәтәм. Шуган неен. Вот. Уртасын стрелка куям. Туры килсен өчен тишегә. Аска әткәндә безнең искә тотканда -3. Хәзер күбрәк китте. Значит, безнең бу уртасын һәм башын әзрәк әткәндә -3, -4. Шүргәндә -2, -1. Так. Башын әз генә алабыз. Күрәсезме, монда ашыгу гел ярамый. Бәләкәй генә итеп. Менә 0 + 1. Бу инде ярый дип әйтәм. Шуның өчен монда минем язылган таблица. Бу резонатор, безнең беренче номерлы резонаторны алдым мин. Планга төшердем. И язып куябыз бу ягын. Менә 3нче Е. Так, С, Е. И монда мин һәр берсен язып төшереп барам. Вот. Менә бу якны мин язам хәзер. 1 тирәсе дип язабыз. Икесе дә 1 булса инде. Вот. Барыбер әле 2 ягын мин тагын хәзер карап алабыз. 2 ягын эшләвен күрсәтәс килә. Юк әле, эше монда 6. 6-ны күрсәтә. Менә булай итәбез. Коралны алабыз. Менә бу вот клапанны, голосовой клапан дип әйтик инде ансын. Вот. 2 як клапан тавышны эшкә чыгарабыз. Менә булай итеп без белән. Вот. Бездә +6. +6 булгач, безгә опять урта өлешен ышкырга кирәк. Урта өлешенә керү, менә мин менә мондый корал белән эшлим. Вот. Башын эшләп була, моның ни белән? Триммер белән дә. Күрәсезме? Монда чыгарып. Ә менә 2 ягына триммер белән керү опаснырак, потому что монда резонаторның менә бу планканы, кусковой планканың алюминийын бузабыз дип. Мин әкрен генә менә булай итеп ышкыйм. Безнең 6, 2-3 тапкыр ышкысаң, шул 7, 8, 9-га киметә ул безнең нине, плюсны. Алабыз, клапанны булай матур гына итеп ышкып куябыз. Тикшерәбез, безнең нинди үзгәреш барлыкка килгән. Безнең теләк бит инде киметү, 9, 7 урынына 0 тирәсенә килү. Мәсәлән, без монда тартабыз -1, -4. 6-дан 4-кә әйләнгән, 2-гә кимегән. Юк әле бу күбрәк. Тагын безгә төзәтергә кирәк. Төзәтер өчен кабат шундый ук эшне эшлибез. Кабат шушы эшне эшлибез. Кабат безне тыгабыз дип әйтик инде. И кабат 1-3 тапкыр ышкыйбыз. Күп ышкап бузасым килми, әкрен генә. 1, 2, 3. Бу бик твердосплавный материалдан эшләнгән минем корал. Так, алабыз, тагын бер үлчәп карыйбыз. Так. Менә әле бу менә монда безнең бу клапан әзрәк бузылды.
Mana shunday тройной одеколон bilan men olam da sipirib qo'yam shulay. Biz endi mana shulay deb motorga aytib sipirib qo'yam. Digiz tursin uchun. A to xlöp ete boshladi. Men yaratmayman xlöp etganni. Tak. Mana bundaylik baribir ish teresini ko'rsatadi. Tak. Tag'in bir qat ishlagali. Ish хотя бы bizning 1 teresine kelsin, 0 teresine kelsin. O vaqtda bizning tovush tegiz bo'ladi. Tortqanda da, o'tganda da deb aytganda. Tag'in ochirga turib keladi. Evet. Проемный klapanni ochamiz. Evet. Şulay edip tag'in kiramiz qurol bilan buning ishine. Qurolning pichoq yog'ini ostga tushiraman spesialni qirir uchun. 1 2 3 bizim metali 3 tag'in plus. Baribir 2 metrga kerak. Tak. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Mana уже minusga ko'chdi bizning. Tak. Tak. İşleptir bizning. Bu şu bir katı minus kaçıyordu ko'rsatib ola. Ha biz onu ozgina shunda ishlab olamiz. Ortiq qarab ketdi. Ortiq qarab ketdi. Ol qo'rqinish tugul. Ortiq qarab ketsa minus qaylandi deb aytaman, endi ortiq qarab ishini oldim. Böyle keygina natrimer bilan shun tegizlab olamiz. Mana hozir qolimiz narsa bo'ldi. Tag'in ortiq bo'lsa tag'in tegindan chiqamiz. Tak. Bunda hikmet şulayroq endi. Ortiqroq kelib chiqsa bu yog'i plus тоже aylandi. Tanımılsa da o'zgartini ishlatdi. Tak. Bunisini da ozroq e'tiborga kerak. İşlep ol. Уже 5 плюс келеді. Yok, нормально. İki yaktan da 3-5 tiresinde oynayıq. Qurol. Tak. Plus. Bunun için ortasını azraq olsaq
Diginden çıkarıp ortasını alsak 0 teresinde kirini kaytayındı bu. Ha bulay deriz. Evet. İki yağında sırası şey olarak gerek. Bir kaş. Kusat kaş. Dikşegende de şöyle bula. Evet. Bu ne şulay deriz. Birine tapkır edeceğim. Потому что уже Dileği de bulay da o artık kakite. Evet. Nol deresinde. Nol minus edin. Asqa düşürgəndə minus 2, minus 1. Tak. Düşürgəndə plus 5 gəliydi. Əli barı bir işin nidərə gerek bizə. İşin kilərgə gerek. İşin degəndə 5 bizə kübrək. Bizning задача 0 teresine 1 teresine kilirge. Hatta 1 2 yaktan da tavuş tigi çıksın için. Tak, tağın bir kat işleybiz. Tak, no işte kırkayım hele. Tak. Ko'tarib tursa, men yana bulay da aytib olam. Evet. Oruslar bu günden işlengen rayonный klapanını zalog dip deydi aşağında. Evet, no aliki, ınta bir. Ne ideal ne diye digindik. Bir yaktan 0, ikinci yaktan 1. Ne bu plastinka, bu tavuşlar içten de dıştan da külendi. Почти unison dedik. 0-1. Hazır ikinci yağın qarayız. İkinci yağın qarayız. Buna bulay edip koyam. Motor edip ikinci yağın. Tak. Bizning ikinci yağın. Evet. Tavuğunu tikşirəbiz. Minus 4 көтәргәндә düşürgəndə 1 plus. Значит, ikisi de nitser için dışkı tavuş yolu kalayın bizge minus 4'den plus teresinde 0 teresinde köşerge gerek. Onun için alabız. Motoruna edip plastinkana tıgabız. Bu bitinde 3. yüzünü ye. Bu tavuşta kuresiz basra bulur için ama ezgine gruz kile itkenler diye betim kendini pripayı itkenler mi? Ama işte kurgaş bilen anı yapıştırırlar. Emin anı ezgine alam minus kurgaş. Ha qarayız fikirip. Kupmaya kimi de bizim. Evet. Evet. Mən bu yaktan doğru kilsin işi sırası qarab koyam. Ostan. Evet. Dürüst kıyılmadı. Dürüst kıyılmadı. Şu kuşken. Evet.
Kendi 0 teresi, 1 teresi, tutkanda duruşu biri. Ruzunu kübrek oldu. Pluska düştü bu. Terk ezgine naşit ruz kübrek alındı. Şunun için bundan alırga dur kileyindi bizge. Plusunu 2 metrege. Plus 4 teresi. Hadi dikşerip karayımız. Tak. Plus 4 tartkanlar. Minus 2. Minus 2. Hazır belki yine istiyorlar. Dedi valla biz de şununla tuttuyuz. Ama işte bizden yeter. Gross materyali, yumuşak materyal, laton şuna tiz nite. Tiz taş bilen tiz обрабатывать etiladi. Gross kimi şu şitten. Mine bunda havanı kubala. Şunun için ezgine mine bunda ihal bulmasın için inan ezrek kısa. Evet, bunu görüyorsunuz bunda hava şığı kimi de. Evet, iki yandan işgana melekine karabalarga işte de şunday yukhal, işte de görünüp tura. Ol yağında kısarga gerek. Ne olaydı? Anısın ay min bit bunda yalış kelem. Bunda. Tak. Hazır tekşirip karayız. Tak.